Аның төп максаты тамашачыны милли һәм мәдәни традицияләр аша татар телен өйрәнүгә этәрү. 25 октябрьдан ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларында бер хәл дип исемләнгән татарча сериал күрсәтелә башлады. Сериалны Яңа гасыр телерадио компаниясе заказы буенча Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерде. Без яңа компания бит, предлагана оештырылдык. Шуңа күрә без елына бер сериал төшермәкче булабыз. 30 серия буламы, 40 серия буламы билгеле түгел әле. Ну, бер сериал төшерсәк, 2 полнометражный кино төшерсәк, бик шат булырбыз шуңа. Инде ТНВ каналында күрсәтелүче бер хәлгә күчик. Сюжет нигезендә ире татар, хатыны рус милләтеннән булган зур гаилә язмышы. Алар көндәлек мәсьәләләрне бергәләп шишә. Тел, мәдәният, гореф-гадәтләр, дин мәсьәләләре алгы планга чыга. Анда сюжет бурла да бурла. Тегеләй итә, булай итә. Теге гаилә генә түгел монда. Монда ачып карарга кирәк. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгында мәгълүмати конференция узды. Анда журналистлар үзләрен һәм халыкны кызыксындырган сорауларны сериалда катнашкан артистларга һәм фильмны әзерләүчеләргә бирә алды. Ни өчен сериалның исеме бер хәл? Гаилә нинди генә гаилә булса да, татар гаиләсеме ул, рус гаиләсеме ул, катнаш гаиләме ул, анда бер хәл чыкмый калмый. Өйдә савыт-саба шалтырамый тормый дигән сүзне бөтен кеше ишетеп белә торгандыр инде. Менә шул килеп чыккан бер хәлне ничек итеп шишелеше, анысы инде гаиләнең үзеннән тора. Һәм бу гаиләдә булган, тәрбияләнгән, иң мөһиме, әгәр дә тәрбияләнгән булса, шул кыйммәтләрдән тора. Катнашачак актерлар алдан, ягъни сценарий язганчы билгеле булган. Артистлар кастинг аша сайланып алынган. Анда Радикның гаиләсе дә бар, Алмазның гаиләсе дә бар, Гамилә беләр дә бар. Бөтенебез дә шунда инде. Без өлеше белән бара. Аның шикелле әйберләр кергәч, тере тарихлар кергәч, тере кешеләр белән эшләгәч, аның юморлы өлешләре дә бар. Ахырга таба дубльләрдә гөл көләргә тотына идек. Менә тукталып булмый, һаман көлә идек. Ул күрәсең инде теге 40нчы серияларны, соңгы серияларны төшергәнгә күрә, безнең инде теге нервлар чыдамыймы соң ничектер менә һаман көлә. Бер яктан ул шундый күңелле күренеш име, безнең төшерә торган площадкада әйбәт ие, мөхит әйбәт ие, атмосферасы матур ие. Без шундый күңелле төшердек аны. Инде сериалны әзерләүчеләргә тамашачыларның төрле фикерләре килеп ирешә башлады. Аларны иң борчыганы нигә 26 минут? Ул ТНВ сетканың форматы инде. Ул мәгъдә бик авыр бирелде, потому что 26 минутка килергә, нәрсәдер кисәргә, сокращить итәргә туры килде. Шатланып, күңелегезне тынычландырып, ял итеп, безнең сериалны карагыз. Ләйсән Асадырдинова, Татарлар, Казан.